Яңалыклар чыгарылышын күркәм эшләр эзеннән сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Бу юлы сүзебез Левченко бистәсендә яшәүче Рәимовлар гаиләсе турында. Алар белән очрашканнан соң шәхесне тәрбияләүдә спортның роле никадәр зур булуы хакында тагын бер кат уйланасың. Сүз Ания Гыйбадуллинага. Отлично. Раимова входит в зону, бросает и забивает 3-0. Айгуль Раимова. Алкышларга лайык бүгенге героебыз Айгуль Раимова. Кичкенәдән хоккей белән шөгыльләнә. Казанның форвард командасы уенчысы. Спортка аны әтисе алып килгән. Актив, максатчан һәм көчле булырга өйрәтүче дә Сирин абый. Мені мактап тактасы бар мында, укучыларның тәмсин мында булырсың. И шулай килеп тә чыкты. 9 ел буе мактап тактасында эленеп торды. Отличница булды, молодец. Сирин абыйның янәшәсендә бара торган улы да спортчы. Үсмер чагында ул Саранскига китеп, спорт мәктәбендә укыган. Футболист. Спортка мәхәббәтне үз үрнәгендә күрсәткән, балаларын да кичкенәдән үк актив яшәү рәвешенә өйрәткән. Барлык әтиләр дә шундый булсын иде. Мин бер тренировкага калдырмыйдым, бергә бара идек, бергә кайта идек. Ул безнең спорт нәселдән килгән кебек инде. Минем әти бик ветеран войны, ул сугыш ветераны. Электән мине үзе сөйләп спортка этәрде әти. Бик яратайды спортны. Мин 71 елларда Канада белән хоккей уйныйлар иде. Без тәңгә 2-3 хәл әти белән утыра идек хоккей карап. Мәтәмәти мин дә хоккейчы булам. Ну, шундый ни бар иде инде. Да, бу моның өчен күп эшләргә кирәк дигән иде, күп чабырга кирәк иде. Аларны үгетләргә туры килде. Юк, бер нинди ни булмады, үзләре теләделәр. Анысы инде ни сумкасы, баланың анда киемнәре, конькилары күтәреп бара алмый ул никак. Әнисе эштә, мин командировкада, ул истреп бара, карыстыннан истреп бара, истреп кайта үзе. Менә бу инде минем хоккей формалары инде, истәлекле формалар да бар инде. Бу Татарстан өчен уйнаган идем. 2016, 17, 15 елларда булган инде. Менә бу хәзерге форма форвард команда өчен уйнам, Казан командасы. Кичкенә вакыттан ук үземне шулай өйрәттем. Менә бөтен җирдә илгерәм дидем. Менә бөтен җирдә илгерәм, укырга да илгерәм, тренировкаларга да илгерәм. Мин үземне шундый дисциплинированный булып, ничек дип ясадым үземне шулай. Укуда, спортта, эштә уңышларга ирешү сере гаиләдә үзара ышаныч, тынычлык һәм җылылык булу. Монда иң зур рольне, әлбәттә, әни кеше уйный. Мин балаларым белән горурланам. Алар мине бик хөрмәт итәләр. Әни дип кенә торалар. Хәлләрең ничек? Әни ничек йокладың? Ничек тордың? Хәлләрең ничек? Настроенияларың ничек? Иң беренче шундай диләр инде торуга. Һәр кемнең үз яраткан шөгыле, инде яратып торган кешеләре булганда, дөнья түгәрәк тоела. Спорт белән шөгыльләнгәч, тән дә сәламәт. Бу спорт тарихында иң сөенечлесе Сирин абый белән Фәһимә апа тәрбияләгән спортчылар үзләре дә хәзер кечерәк буынны өйрәтә. Бу мәктәптә инде минем эш урыным. Мин монда һәр көн 5-6 дәрес үткәрәм. Балалар белән эшләргә кыен, ләкин күңелгә бик рәхәт. Бик ошаяларга. Алар киләләр инде. Да, звонителер, әтәсе, бөтенесе звонителер, әтәләр качан тренировка безнең була, бушлай әтәбез, киләләр бөтенесе, күп кеше. Балаларга спорт мәйданчыклары күбрәк кирәк иде дип уйлыйм инде мин. Туплар сырыйлар, уйнарга, дуслар белән күрешергә, инде төрле класслардан җыелышып уйныйлар инде. Алар үзләре мөрәҗәгать итәләр инде. Әйе. Кем белә, бу балалар арасында да футболистлар, хоккеистлар, бәлки галимнәр, күренекле җитәкчеләр чыгар. Иң мөһиме, җәмгыятькә файда китерүче, бәхетле кешеләр булып үссеннәр. Канатларын сындырмыйк, кайгырту һәм ярату әнә нинди күркәм нәтиҗәләр бирә икән бит. Ания Гыйбадуллина, Айрат Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.